Assalamu alaikum, hormatly adamlar. Halkalık döwrüniň teatr hurmatly ikinji halkara festiwalyna gatnaşan gadarly mehmanlar. Biride ikinci yıl retten uyuşturuluşu festival Бәхтиярлык дәүрендә театр сәнгате дип атала. Быелгы чарага Америка, Франция, Кытай, Эфиопия, Иран коллективлары, әрмән, үзбәк, казак, кыргыз театрлары килде. Россиядан Санкт-Петербург, Астрахань, Чаллы театрлары катнаша. Әлбәттә инде бу фестивальгә чакыру алгач, без театрыбыз белән бик сөендек. Һәм инде үзебезнең әле менә күптән түгел генә чыккан француз драматургы Жеральд Себелерасның «Тирәкләр шагылый җилдә» исемле моңсу комедиясын алып килергә уйладык. Матур фестиваль, шул хәтле матур бәйрәм, шактый гына бәйрәмнәр күргән бар. Мондыйны күргәнем юк иде. Мин инде менә киткәнче үк менә шушы фестивальне, шушы Ашхабадны сагына башладым. Мондагы халык, мондагы бәйрәм рухы, бүтән кеше шатлана, төрле илләрдән килгәннәр, Америкадан, Франциядән, Пекиннан, кыргыз, төрле театрлар, безнең театр бик актив, һәр кайда, һәр кайсы белән аралашабыз. Гаҗәп бәйрәм бу. Ачылу тантанасында һәрбер театр музыкаль номер күрсәтә. Чаллы театрының Думбыра татар халык җырын зал алкышларга күмде. 20-гә якын коллективның спектакльләре Ашхабадның 5 театрында бер юлы бара. Ашхабадның Алып Арыслан исемендәге яшьләр драма театрында инде тамашачылар үз урыннарын алды. Берничә минуттан Чаллы татар дәүләт драма театрының Тирәкләр шагылый җилдә спектакле башланып китәчәк. Madre yanları, gerekli uzmanlarından çıkmış şey yapar, kışına ağzından işitkenler. Dikkat edin olasını, var edin olasını. Спектакльгә бәя тамашачылар алкышы. Күп кенә төрки халыклар аны тәрҗемәсез дә карый ала. Ә биредә яшәүче татарлар өчен бу зур бәйрәм. Дөнья ханым Кама тамагыннан Ашхабадта 1980 еллардан яши. Biz her vakit konsertlarga йөрибез. Бик яратабыз. Бик шатланып каршы алабыз сезне. Телевизордан карап торабыз, бик яратабыз. Былтырда концертта 2 тапкыр булдык. Салават Фатыхдинов концерты килде. Мин Ашхабадта 1965 елдан бирле яшим. Мин Татарстаннан монда килеп урнаштым. Менә мондый концертлар, мондый спектакльләр еш киләме? Мондый спектакльләр Худайга шөкер килгәләп тора. Алар килгән вакытта без һәр вакыт катнашырга тырышабыз. Безгә бик ошый. Без бик шат аларның килгәненә. Ул безгә духовный пища була инде. Менә андай берләр булмаган вакытта сез татарлар белән аралашып яшисезме? Татарлар белән аралашып яшибез. Худайга шөкер. Хәзер инде шундый вакыт булды. Күбесе моннан үзләренең исторический родиналарына китеп баралар. Без инде монда бик күп калмасак та, барыбер монда әле татарлар күп. Түркменстан президенты карары белән оештырылган фестиваль киләсе елларда да дәвам итәчәк. Театр сәнгатенә гашык төркмән иле кабат шундый ук кунакчыллык белән мехманнар көтеп кала. Биредә катнашып, башка халыклар сәнгате белән танышкан театрлар һичшиксез яңа иҗади уңышларга рухланып кайта. Илшат Аюпов, Ашхабад, татарлар.